хәзер күбрәк акчага кырыла. Менә шул популярлыкка килсәк инде. Алар өчен шактый зур чыгымнар кирәк. Ул җырны тамашачыга җиткерер өчен хәзер бик күп нәрсә кирәк. Матди, анда башка яклар, әйеме. Ничек дип әйтим? Аны туктатып булмас дип уйлыйм. Моның өчен дәүләт тарафыннан ниндидер менә ни кирәк? Регулирование. Тәртипкә салу дип әйтим инде бер төрле дәрәҗәдә. Бүген безнең дәүләткә ул кирәк түгел. Кеше рәшәләр нәрсә җырлый, нәрсә сөйли, нәрсә бии, сәхнәдә нинди сүзләр сөйли, ул бүгенге көндә безнең дәүләт аның белән кызыксынмый. Бөтенләй тулысынча бирелгән үзенә артист һәм тамашачы нәрсә кабул итә, бүгенге көндә шуны кабул итә инде. Әйбәт. Менә дәүләт тарафыннан ниндидер цензура дип әйтмәс идем инде, цензура кирәк түгел. Ләкин ниндидер тараф, ниндидер булышлык, тәртипкә салу дип әйтим инде булса, һәм ниндидер чыгымнарның бер өлешен дәүләт үз өстенә алса, аны бер күпме дәрәҗәдә менә шушы дөрес юл дип әйтим инде, үземчә әйткәндә салып булыр иде. Ул бүгенге көндә беркемгә дә кирәк түгел, дәүләткә кирәк түгел. Шуңа күрә татар эстрадасында хаос дип әйтергә була инде. Хаос бара менә шул. Ну, хәзер бит инде безнең базар мөнәсәбәтләре, ничек дип әйтим, рыночные отношения, да? Шуңа күрә кемдә акча бар, шул үзенең ниләрен диктует дип әйтим инде, диктовать итә. Шуңа күрә теләсә кем, теләсә нәрсә алып килеп, радиога биреп, бүгенге көндә телевидениегә биреп, әйләндерергә мөмкинчелек бар. Менә тукталып үттек бит инде әле бу сорауга җавап биргәнчә, әйтәм бит, шул ук нигә әйләнеп кайтып, дәүләт тарафыннан ниндидер менә шул регулирование булса, дәүләт шушы чыгымнарның бер күпмесен үз өстенә алып, шуны тәртипкә салам дисә, булыр иде, әйеме? Ул инде культура министрын дип әйтсәк, аның бурычына кермәй дә торгандыр бүген, дөресен әйткәндә. Белмим, әйтә алмыйм мин аны. Аларның эшләре булай да күп, анда төрле юнәлешләр бар. Эстрада бүгенге көндә, эстрадаларга бүгенге көндә кирәк түгел инде. Хаос. Әле ул теге әйтәләр бит, управляемый хаос дип, бу даже не управляемый. Просто хаос.